Можно войти? Кір. Балашалар тоғышынан келеді. Балалар қырдан келем. Allah, şey yasabap geldim ben. Nasıl işleysen sen? Только siyama kirdim. Para bıtıram hele. Yana yasadım. Ulenli, 2000 temli. de ikinci yılını düşken klibin. Nige bola aşkınasın yürek? Mu vakit uzup gitken. O, benim birinci yer. Hazır bitim 2017'de. Ay, Para. neçe yıl bolgan bula? Sanırım 5 yıl. Estağfirullah, 5 estağfirullah. yıl öyle düşken. Anasın burada. Özümni bir de şunday olay dep sanamıyım endi men. Bir köp kliplerini, kurularını qarab Ayda şularning neçerak tushirdi, esga tushirdi yani. Men o'zim Hazır unutulup da barayın. Bizde eski tushirib olsam yaxshi bo'lar edi. Mene qara. qiziqli hallar ko'p bo'ldi bitanda. Birinchi bitala sen neni tushirgansan? Neni klipni tushirding sen boshqa? Mana birinchi jir menim nega bo'lay oshqinasing yuraq. Men meni Qozonga kelgach eng birinchi yozdirgan edim. Ham birinchi mana Bars Media Group kompaniyasi bilan ishlay boshladim bitimda. Hammalar menga taqdim etdilar o'sha klipni o'zimizda mana Buyukdov yoqlaridan chiqib tushirga chunki Buyukdovga minib bir jirladim degan so'zlari bor bitimda. Turida keladi. Turida keladi. Ma'nosi bo'yicha-da. Ay, umuman men shu Buyukdovga minib bir o'zim shunday jirlarga teshidi menda klip bo'yicha sog'ishlanirga yana siz suygan yarim ketdi, tegisi bunisi deb endi. Buyukdovga minib bir jirladim, sahralarga ketdi tovushim, sahralarga ketsa da tovushim, bosmadi yurak sog'ishim. Ул вакытта инде клип төшерү ул бик яңалык иде безнең эстрадада, шуңа күрә без инде аны үзебезнең Бийектау якларына барып, менә шушы матур таулар, Куркачи дигән җирләрдә төшердек инде. Беренчедән иң кызыклы истә калган мизгелләр шушы клип белән әйме. Без бик узак хәзерләндек моңа беренчедән. Икенчедән тарихта беренче тапкыр булыр дип безнең режиссерлар инде һәр вакыт шундый зур үзләре алдында шундый нокталар куялар иде, һәм алар эшләнергә тиеш. Менә минем өчен алар әйттеләр. Менә Куркачида безнең оча торган очкычлар бар, кичкенә генә самолетлар бар. Менә без шуны кукурузникларны алып, без сине самолеттан төшерәбез. Бу беренче тапкыр булачак. Безнең тарихта гүзәл син менә курып торырсың. Безнең тамашачылар аны теге күз уңаеннан булай гына уздырмаслар. Барсы да һәр вакыт әйтерләр менә дип инде. Шуңа күрә без барып, шушы Куркачида камераны алдына шушылай бәйләделәр дә, шушы очкычның алдына инде. Китте хәзер безнең очкычыбыз очып, хәзер өстән төшерергә тиеш мине, төшерә, мин аста, рация тоттырдылар аста. Менә шушы тауның өстендә бер үзем бит инде мин, Бийектауга менеп бер җырлагач дип дигән җыр булгач. Мин җырлыйм, хәзер булар миңа өстән кычкыралар. Гүзәл, айда, беги к нам. Руки... Самолетқа қаршы жүгір деп етелер мені. Әй, самолетқа қаршы жүгірділер. Мәдам, ярар, дедім де, короче, шал, бүтін нені ырғытып қалдырдым да, рацияны. Ей, жүгірем, тегілерінің қоршына. Ей, жүгірем. Мына жүгіресің. Әй, жүгірем, міне. Алар мені түшірелер, ұзып кеттілер бет енді бір. Қазір тегілер бұрылып алдылар да енді, қарап тұрам көкте. Яңадан меңа келелер. Мәдам, нешелер енді қазір меңа? Қарим, рация жоқ. Мен енді бір көпме неше метр жүгіргенміндір енді. Анда бүтін тау үсті бет енді үлен. Үлен арасында рацияны қоян табам енді мен. Бұлар үстін жүгірер, ұшаларда кетелер. Мен ешлерге білмейм, бұлар түштілер. Қоя рацияң дейлер, мен білмейм. Сіз жүгір дегеш мен ырғытып қалдырдым. Шоңа көре рацияны ізлеп ердік. Анан соң ең мұхим мезгіл... Таптығыз мы жоқ ма етмеден? Таптық. Таптылар. Рацияның бірсі бұлғаш аларда таптылар енді. Ұзақ қына әзілегеннен соң. Ең қызықлы әйбір, мына шушы түшірген әйбірлер барсы да кадрда ашып қарилар. Линзаның алдына тегі, ол бетінде ұшып барғаш, шибін ябышқан бұл айттырып. Бір шибін. Кадрда. Шылай деп ябышқан ба бір? Мына жылай деп ябышқан. Сен бегірек матыр күшетесің таған, желі бетқан Насақ шылай ятайды бұл айттырып. Шуңа күрә аны алып ташлап, шиз тартып, яңадан төшерделәр. Менә шундай кичкенә генә бер шибендә зур самолетларны һәм күпме тырышлыкларны юкка чыгарга мөмкин.
Ул эләккән инде, юлда шунда эләккән. Шәп булган, менә кичкә кадәр төшергәннәр, ушаклар якканнар. Бүгенге көндә әйткәндә, дуслар, бу клип бүген чыкса, әйтерләр иде, нәрсә бу дип. Бер дә кызык түгел диләр, ни өчен дигәндә. Бүген инде коптерлар барлыкка килде бит. Аста гына торып, пультлар белән менә шушы барлык булган әйберне төшереп алырга мөмкин. Ләкин инде менә бу 14-15 ел элек төшерелгән клип өчен бу үз вакытына күрә мощный, бик яхшы клип булган. Тагын анасын искә төшә, шушы клипны төшергәндә инде. Без иртәнге, режиссер әйтә инде, менә иртәнге шик буенча син жүгерергә тиеш ди, арыш арасыннан ди. Хәзер иртәнге 4-тә торып чыктык без. Мин бу яндым, бизәндем. Үземчә инде. Хәзер күлмәкне кидем дә арыш арасына кирип киттем. Эй, шабам, жүгер диләр, менә кулыңны булай итеп тотта. Яра жүгерәм, салкын. Иртән теге шык төшкән инде, бу бит инде җәй көн түгел, август, сентябрь айлары бу. Хәзер жүгерәм, салкын, менә монда хәттем су үтте. Бүтән җиремнән агып тора. Шулай бер жүгердем дә инде. Съемочный көн бетте инде шуның белән. Мине киптергәнче бер 4 сагать вакыт кирәк бит инде. Кире кайтып киттек. Аннан соң нәрсә әйтергә кирәк? Менә режиссер бу клипта кояш кирәк булса, кояшы чыгып тора иде. Җил булырга кирәк булса, җиле дә чыга иде. Менә җиле чыгып тора. Җиле дә чыкканында күрәсеңме, кояш та булды, яңгыр кирәк булса, яңгыр булды. Шуңа күрә гомумән без бу клипны бик тиз төшердек. Матур чыкты дип уйлыйм инде. Минем өчен бу иң беренче клипларның берсе, шуңа күрә минем өчен бик тә кадерле дип әйтәсем килә. Булган, шуннан да әйтәсе килә. Молодцы дип әйтәсе кала инде. Әфәрин дип әйтәсе кала. Тырышкансыз, эшләгәнсез һәм бу клипның һаман язмышы дәвам итә. Кайбер телеэкраннардан да күрергә була. Юк, безнең сайтта да тора ул иленеп, минем urazov.ru сайтында ул менә күренеп тә тора әле анда. Кулларыма алып, аккош каурыйларым, су буйларым урап әйләнәм. Дөнья моңга чумган, аңа ниләр булган, нигә сагыш калган җәйләрдә. Бу клипны төшергәндә без синең белән хәтерендә булса, киттек. Төенчекләребезне тинәп, чит илгә Барс Медиа компаниясе белән бергәлектә төшергән идек. Алар инде безгә униyaтларын белдергәч тә чит илгә барырга теләкләрен без синең белән бик күп узак уйламадык. Җыендыкта киттек, кайда гына булмадык. Бу клипны төшерергә махсус без бардык, ялгышмасам, Венециягә. Масын төшерергә Венецияның бүтән гомумән без бит инде анда бер генә клип төшермәгән идек, менә Синсез үтте гомерем дигән җырга клипны без әлбәттә Венециягә махсус бардык төшерергә. Нәрсәсе кызык булды сиңа менә? Ул бит инде күп кешеләр әйтәләр, нишләп чит илдә төшерәсез диләр. Ни өчен менә монда синең уең буенча Барс Медиа компаниясе сине менә именно махсус менә шушы Венеция шәһәренә алып китте микән? Бу монда бит инде Марианнаның теләге булды шулай бит, безнең Марианна режиссер иде. Мин хәтерлим әле, менә Марианна үзе менә монда басып тора. Һәм дә инде сине үзеңне генә аның сөйләве буенча шушы таш биналар янында, матур йортлар янында үзеңне генә күрсәтү теләге булган иде аның. Һәм дә әйтергә кирәк, бу туристик сезонның бик кызган мәле. Монда кыска гына, тар гына урамнарда бик күп кытайлылар, японнар өйелешеп йөриләр, анда басырга да орын юк. Шул вакытта Гүзәлне бу шәһәрдә үзең генә төшерәсе бар иде. Кешеләрсез генә, ул бер үзе япа-ялгыз Венециядә. Гүзәлне китерсәгез, бу моны төшерергә бик авыр һәм мөмкин түгел, шулай бит? Юк, ул чыннан да мөмкин түгел иде. Марияны инде үзе килгәч тә аны аңлап өлгерделәр алар.
күрделәр, мөжләп торган миллионнан халык, ул теге жүріп та булмый, шығып та булмый дигән кебек. Клипның эчтәлеге буенча мин анда бер үзем булырга тиеш. Һәм клипның эчтәлеген бирер өчен мин бер үзем ялгыз гына яшәп, шушындай гомер кичергәнмен янәсе. Ну, эчтәлеге буенча җырның шулай булырга тиеш иде. Шуңа күрә бу җырны төшергәнче безнең шактый авырлыклар кичерергә туры килде, әлбәттә. Ансыз булмады. Беренчедән, менә шушы гандола, менә карап торам хәзер, әймен. Гандола. Ул инде гомергә бәлки кемнәрдер бер тапкыр гына килеп шушы гандолага утырып, йөзеп йөргән кешеләр бик күпләр инде алар анда. Алар шулай бергә җыелышалар, бер 10 кеше шушы гандоланы алалар. Ул бик өчсез дә тормый иде ул вакытта. Һәм инде бергәләп, рәхәтләнеп шулай сулар буенча, каналлар буенча йөзеп йөриләр бит инде. Без инде съемкада мин бер үзем булырга тиеш булгач, гандоланы да бер үзем генә утырырга тиеш. Съемка булгач, мин инде теге анда бик ялгыз, шундай ниндидер дәрәҗәле гаиләдә үскәнмен янәсе. Менә шундай образга керер өчен миңа шушындай матур күлмәкләр кирттеләр менә. Зон шундай дворцовский. Шушы күлмәкләрне киеп, мин гандолага утырдым. Өстән бит инде ничә Кытай барса төшерәләр безне. Уйлыйлар берәр Лондондан берәрсе килде микән әллә, кем икән бу дип теге бүтән төшереп калалар. Ул кызык булды ул безнең өчен. Аннан соң гандолада бит әле төшерергә тиеш. Башында Тимур утыра, ни белән, камера белән. Артта Мариана утыра. Булай тегеләй дип, шуңа күрә менә шушылай төшергән идек истә, конечно. Әле шәшкә килгәндә кызык. Хәзер төнне бигудилар койдым да, иртән килгәнче мәйтәм әзрәк пөдрәләнер дә, шунда гына салдырып алып, мәйтәм төшермен, әйбәт булыр дип. Жүләрәйме? Юк бит инде берәр нәрсә башыңа төшереп, кем Венецияга бигуди куеп килә инде. Ансын сез беләсез, мин техник яктан гына беләм, минем өчен бигуди ул шәш күдрәләтә торган әйбер генә, һәм калганын әйтәм бер нәрсә дә, кызлар инде аңларлар. Менә әйтеп күрсәтеп китәсе килә. Без инде дуслар күнеккәнбез теге автобусга, маршрутка, трамвай, троллейбус һәм дә поезд, самолет инде гомумән. Ләкин Венециядә без инде безгә бик кызык булды. Киләсең, шул ук син үзеңнең чемоданнар, әйберләрең белән, сумкаларың белән билет аласың һәм дә инде автобус остановкасы кебек менә шундай аларның остановкалары бар, тукталышлары һәм тукталышта язылган менә аларның юллары бар үзләренең ничек йөри торган. Шушыларга утырып, менә шәһәр буенча инде бер ноктадан икенче ноктага күчеп йөрисең. Бер кызык булды безнең белән дуслар. Гомумән менә шушы бигудины салдырга кирәк бит инде, миңа көзгө кирәк. Хәзер киттем мин туалетка. Самый центральный площадь инде менә. Бүтән кеше мәш килә инде шушы площадьтә, Венецианская площадь. Менә ул. Без шунда китеп барабыз, менә безгә әйтәләр. Менә тегендә туры барсагыз, уңга барсагыз диләр. Анда бер общественный туалет булыр, шунда кирерсез дә, шунда бүтән эшегезне 1 еврога эшләп чыгырсыз диләр. Киттек без Мариана белән. Кирдек, хәзер мин бит инде узак теге сүтәсе бар бит инде менә. Сүтеп торганчы, Илдар мине көтеп торганчы, шунда бер туалеттагы бер апа белән сөйләшеп китте инде, уборщица инде шундагы. Аннан соң дальше син сөйлә инде, аның белән нәрсә сөйләшкәнем. Ул хаттан бу шаккатты баштан нишләпсез монда кирип шишенәсез, киенәсез дип каян килдегез сез инде. Без әйтәбез, Россиядән килдек дибез. Ярар, сез кайдан дип сорыйм. Ул әйтә, мин Украинадан ди. Ярар. Русча сөйләшә инде. Алай-болай сүз китте. Гомумән сөйләсәң узак инде. Кыскасы шул, безнең монда сез урыслармысың ди. Әйтә, без юк урыслар түгел, татарлар дибез. Татарларны беләбез, без инде, татар кайда булмаган дибез, татар барда хәтәр бар дип, үзебезчә уйлап куйдык. Икенчедән, мине бит әле монда дустым бар ди, ул да татар ди. Әйтәм, кем саның исеме ди минде? Рома ди. Рома әйтәм, татармы инде? Юк, без аны Рома дип йөртәбез ди. Рафис аның исеме ди. Рафис ди. Его зовут Рафис. Рафис ди. Мин уйлап торам да, тукталып әйтәм, бер искә төшеп китте. Ничәнчедер елны безнең Уфада сәнгать училищесында укыган егет Рафис, фамилиясын оныттым, Хисамуддиновмы инде, бутарга мөмкинмен. Ул Рафис Италияга укырга киткән дигән, кайдадыр язу күргән идем газетада, шул искә төште. Әйтәм,
Шул Рафис микән әллә дип, булырга мөмкин түгел дип кенә уйлап куйдым да сорадым инде. Нинди Рафис соң ул дип, фамилиясе кайда эшли ул дип. Ул әйтә, ул монда бездә дип туалетта эшли ди. Алай булгач ул түгел инде дип әйтәм. Юк, ул безнең директорды. Директор туалетта ди. Әйтәм, аңлашылды. Ул әйтәм, моннан Россиядан туалетта эшләр өчен килдемени дип сорагам. Юк, ул битти, гомумән аның үзенең профессиясе ул җырчы ди. Ул театрда эшли безнең ди. Монда ул тагын да акча эшли ди инде. Шулай итеп, бу дуслар шул Рафис булып чыкмасынмы? Мен инде бу хатының телефон номерын алып, мәйтәм, биргезәр шалтыратып карыйм әле, бәлки шул Рафистер дип. Шалтыраттым да Венецианский номердан аның номерына шалтыратып, Рафис, сәлам, җама, хәлләр ничек дигән нем көтә ята ди. Мәйтәм, бу Илдар Хакимов хәтерендә булса, мәйтәм, без бергә укыган идек. Бу шак катты. Мин сез кайдасың дип мәйтәм, кая булсын, да шурында. Мин киләм хәзер дип. Шулай итеп без аның белән күрешеп, ул безгә бик күп бүләкләр биреп кайтарды. Венециядә булган шулай итеп фотоларга төшеп, Ул Рафис безнең крутой булып чыкты анда. Үзенең кибетләре анда. Аның кибетләре бар анда, бизнес белән шөгыльләнеп ята икән. Гомумән безне бүләкләргә күмеп, шулай күңелне күреп кайтарып җибәргән. Нәрсә әйтергә кирәк? Венециядә бер җәһәннәмдәге булган Венециягә барып, туалетка гына кирсәң дә, шунда да бер татарны казып чыгарга була. Шуңа күрә без аңа беренчедән горурланабыз, икенчедән менә шундый кызыклы бер история сезгә. Рафис безне күрсә сәлам. Ул инде хәзер зур җырчы инде ул анда, без беләбез. Килсәк, Алла бирсә, без аны күрербез дип уйлыйбыз. Бу инде безнең гашык итеп сакла син дигән җыр 2005 елда чыкты ул җыр. Килеп чыгалар урман арасыннан да, штраф сезгә диләр. Иди сюда. Да, штраф күпме? Безнең акчага дуслар, безнең штрафлар 200-500 сум торганда алар бездән 2000-3000 акча кайрып аласылары килә иде. Нәрсәң бар анда синең мәйдан нусың? Кыяр, помидор, күкәй. Моны күп пычак алган гүзәл. Помидор турарга. Моны шундый. Моны мондай да түгел, моны шундый узын пычак. Нусың нинди бар, шуны алдым инде. Илдар бу суу битти. Мәйтәм, ничек суу? Не ишенә кулны тыгарлык түгел ди, кирлек түгел. Просто ишендә суу гына ди тирләгән. Тегене җайлап кешкә киеп, шуннан соң шул мотоцикл белән. Авыр әле ул, машина авырлыгы мотоцикл. Барыгызга да рәхмәт. Рәхмәт. Шәп булды.